Сафар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Әлмәтлеләр һәм Кызужәй Азнакай бөгелмәдә җиңүнең 76 еллыгына багышланган чаралар дәвам итә. Әлмәт шәһәре һәм район башлыгы Тимур Нагуманов янә үзенең Instagram аккаунтында турыдан-туры эфирга чыкты. Ул 9-11 сыйныф укучылары тапшыра торган имтиханнарда үзгәрешләр, Әлмәттә су куенырга рөхсәт ителгән урыннар темасын кузгатты. Дәвамы алдагы минутларда. Гадәттәгечә туры эфирны Тимур Нагуманов вакцинация темасынан башлап җибәрде. Бүгенге көндә оешмалар күмәк рәвештә вакцинация саталар, бигрәк тә нефть тармагында эшләүчеләр актив. Вакцинация ясау өчен паспорт, СНИЛС һәм полис кирәк. Это, наверное. Вакцинация сату ул коронавируска каршы бүгенге көндә бердән-бер чара. Мин бу чир белән авырган кешеләрне һаман да очратам. Авырып ятканчы вакцина сату кулайрак. Шуның өчен хөрмәтле әлмәтлеләр, мин сезне вакцинация ясатырга өндим. Икенче өлештә туры эфирга мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская кушылды. Ул 9-нчы сыйныф укучылары өчен йомгаклау аттестациясендәге үзгәрешләр турында сөйләде. 9-нчы сыйныф аттестатын алыр өчен рус теле һәм математика буенча имтихан бирергә кирәк. Өстәмә фәннәр буенча алар быел имтихан бирмиләр. Аның урынына алар мәктәптә үзләре сайлаган предметтан бер контроль эш язачаклар. 24 һәм 25 майда 9-нчы сыйныф укучылар рус теле, 27 һәм 28 майда математикадан имтихан тапшырачаклар. Шулай ук үзгәрешләр 11 сыйныф укучыларына да кагыла. Безгә 78 укучы югары уку йортына кермибез дип белдерделәр. Алар бердәм дәүләт имтихан тапшырачаклар. Бу БДИ түгел. Алар 25 майда рус теле буенча, математика буенча 28 майда 3нче мәктәптә үтәчәк. БДИ 31 майда башланачак. Аттестатлар өчен укучыларга рус теле буенча имтихан бирү мәҗбүри. Калган фәннәр буенча имтихан бирү югары уку йортларына керү өчен кирәк. БДИ бирә алмаган очракта янәдән имтихан тапшыру мөмкинчелеге дә бар. Шулай ук Ирина Павловская билгеләп үткәнчә, имтиханнар вакытында коронавирус инфекциясе белән бәйле барлык куркынычсызлык чаралары үтәчәк. Бер парта артында бер укучы бала утырачак, башка елларын 2 бала утыра иде. Имтиханны оештыручылар, тикшерү укытучылар маскада һәм перчаткада булачаклар. Температурасы югары булган балалар өйләренә кайтарылып җибәрәчәк. Бөтен республика территориясендә иссе аномаль һава торышы урнашты. Әңгәмәгә эзләү коткару посты башлыгы Фәсхетдин Сыраев та кушылды. Ул суда үз-үзен тоту кагыйдәләре турында сөйләде. Бүгенге көндә безнең районда бердән-бер су кергә рөхсәт ителгән җир Әлмәт шәһәр пляжы, шундагы күл. Каршы яктагы урында су кергә ярамый, ул турыда анышлыклар куелган. Без бу күрсәтмәләрне үтәмәгән кешеләргә административ штрафлар салачакбыз. Рөхсәт ителгән пляж зонасында коткару посты эшли. Ул бүленеп алынган медицина хезмәткәрләренең булуы да су куену урыннарында мәҗбүри. Фәсхетдин Сыраев әйтүенчә, узган атнада республикада суда 7 бәхетсезлек очрагы инде теркәлгән. Анда 2 кеше һәлак булган. Су куену өчен оптималь температура 22 градус. Төндә айнык булмаган кешеләргә су керү катгый тыела. Бүгенге көндә бик күп бала-чагалар күзәтүсез су куенырга төшәләр. Балаларның кайда булуларын сакасны алыгыз. Тимур Нагуманов үзенең туры эфиры ахырында район һәм шәһәр халкын борчыган сорауларга да җавап бирде. Асуламирова, Дәркабиров, яңаклар вакыт Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылган агачлар утырту программасын тормышка ашыру кысаларында Азнакай районы буенча күп эш алып барыла. Шушы программаны дәвам итеп Азнакайлар Геройлар аллеясына чыктылар. Нефтчеләр ярдәме белән төзелгән аллея сугыш һәм хезмәт ветераннарының данлыклы исемен саклый. Бөек җиңүнең 76 еллыгын бәйрәм итү уңаеннан оештырылган агач утырту өмәсенә шәһәрнең барлык бюджет учрежденияләре хезмәткәрләре, ветераннар, мәктәп укучылары, җитәкчеләр чыкты. Әлеге аллеяда барысы 40-тан артык чыршы утыртылды. Монда безнең инде бөтен геройлар, герой Советского Союза, герой социалистического труда, заслуженные, уважаемые люди. Менә бүген инде бөтен бала-чага, мәктәп балалары, без ветераннар чыктык. Агач утыртырга дип, моторларга тагында үзебезнең элеккеге абзыйлар белән күрешеп, әле без шулай чатыр тау итәгәндә шулай бер бик зур өмә ясап эшләгән идек. Шунда мин продюсерлаган идем, анда Citroen'dan да кешеләр бар иде, Казаннан да кешеләр бар иде. Менә шулай Аллага шөкер, менә шулай әле һаман идә эштә җырлыйбыз, яшибез. Азнакай үсә, гөрләй. Рәхмәт сезгә. Бөек җиңү көнен якын айткан геройларыбызны искә алып утыртылган бу агачлар матур булып үсеп җитәрләр. Тагын бер 10 елдан шәһәр халкының яраткан ял итү урыны булып шаулап утырырлар дип ышанабыз.
Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сугыш кайтавазы әле дә булса үзен сиздерә. 25 апрельдән 7 майга кадәр Волгоград өлкәсендә елда уза торган төбәк ара эзләнүләр алып бара торган экспедиция старт ала. Ул Сталинградны фашист илбасарларыннан азат итүнең 80 еллыгына багышлап үткәрелә. Сугышның беренче көненнән үк Азнакай һәм ТМТ хәрби комиссариаты аша ватанны сакларга башта 311 кеше китсә, 4 елга сузылган кан кыйгыш сугышка 16 меңнән артык кеше китә. Шуның 8 меңгә якыны туган якка әйләнеп кайтмый. Араларында хәбәрсез югалганнар да бар. Сугыш китергән афәтләр, югалтулар никадәр күңелләргә авыр булмасын, йөрәкләрне телгәләмәсен. Якташларыбызның батыр исемнәре эзләнү отрядлары тарафыннан табылып бара. Әлеге экспедицияда Волгоград, Саратов, Ульяновский, Самара, Архангельский, Оренбург, Луганский, Иркутскидан, шул исәптән Азнакайдан да 4 кеше катнашты. Эзләү экспедициясында барлыгы 300 кеше иде. Эзләү эшләре Волгоградның Городищенский районында, дөресрәге Ләләләр даласында барды. Көн дәвамында эзләнүләрдән соң төн караңгылыгында учак ягып шигырьләр тыңланды, җырлар башкарылды. Эзләнүләр эзсез узмады. 27 апрель көнне хәрбиләрнең гәүдә калдыклары табылды. Сөякләр белән бергә берсенең медальоны да табыла. Аның буенча укчы кызыл армеец 1907 елда туып, 1941 елда Молотов өлкәсеннән фронтка озатылган Лихачев Иван Петрович булуы ачыклана. Шушы көнне 1942-43 елларда каты бәрелешләр булган Кузьмич бистәсендә хәтер вахтысы ачу тантанасы булды. Анда катнашучылар соңгы солдатны тапмыйча, әле сугыш тамамланмый, илебезне саклап хәбәрсез югалганнарны кайтару безнең изге бурыч дип белдерделәр. Бу сөрүлек җирләр аерым бер вакытта җирләр ял иткәндә бирегә эзләү отрядларын кертергә рөхсәт бирелә. Быел без кайтып китәр алдыннан 190 сугышчы күтәрелгән иде. Без Заинскийлар белән бергә эшләдек, 29 кешене күтәрдек. Алдагы көн мәгълүматлары буенча тагын 11 кеше күтәрелгән. Безнең максат ватанны саклап көрәштә һәлак булганнарны максималь дәрәҗәдә күтәрү. Моның өчен барысы 25 ел вакыт калды. Чөнки казу эзләү эшләренә сугыш беткәннән соң барлыгы 100 ел вакыт бирелә. Беркемдә, бер нәрсә дә онытылмый. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә хәрби хезмәткә әзерләнүче егетләр квалификацияле сынау узды. Алар марш-бросокны Бөек Ватан сугышындагы җиңүнең 76 еллыгына багышладылар. Тулырак безнең коллегалар сөйләр. Хәрби сынауда 2нче тапкыр катнаша. Бу аның өчен мөһим эш. 18 яшьлек егет киләчәген хәрби һөнәрсез күз алдына китерә алмый. Югары белемне Мәскәү гомумгаскәр команда училищесында алырга җыена. Шуның өчен май азагында парашюттан сикерергә планлаштырган. Хәрби җанлы егет сынауда ниләр буласын алдан белеп тора. Былтыр ноябрь аенда үз көчебезне сынадык ди ул. Очень тяжело. Бу сынауны тапшыру бик авыр. Былтыр ноябрь аенда пычрак, кар йөреп йөрдек. Күпләр өчен бу үтеп чыга алмаслык имтихан. Моның өчен көчле ихтыяр көчең һәм характерың да ныклы булырга тиеш. Квалификациялы сынауда катнашучы егетләр бөтенесе дә кадет мәктәбендә укучылар. Бирегә үз теләкләре белән килгәннәр. Алар алдында турникта күтәрелү, отжимание ясау, противогазлар белән йөгерү һәм 8 километр араны вакытка узу максаты тора. Чараны оештыручылар армиягә физик яктан әзер, чыдам егетләр кирәк. Біз аларны шуңа әзерлибез дип сөйли. Марш-бросок барысын да хәл итәчәк. Отправляют экипировку и уже выходит на марш 8-километровый. Алар экипировка киеп 8 километрлы марш-бросокка чыга. Алар бу араны инструкторлар, ВДВ һәм спецназ ветераннары белән уза. Иң азакта егетләр бокс перчаткалары киеп, кул сугышында катнаша. Җиңүчеләре инструктор белән дә көч алыша. Араларында парашюттан сикерүчеләр булса, аларга зәңгәр берет кигерәбез. Шулай итеп, алар безнең рәткә баса. Калганнары тельняшка киеп йөрүгә лаек дип табыла. Если есть у них прыжки, уже им вручается берет. Үз көчләрен сынарга дип Бөгелмәгә Азнакай егетләре дә килгән. Күбесе 2нче тапкыр ел дәвамында әзерлек эшләре алып барганнар, тренировкага йөргәннәр. Мальчишки у меня подготовлены, они сами горят желанием. Малайлар төпле итеп әзерләнгән. Алар үзләре теләп катнаша. Иң мөһиме теләкләре. Бу бит мускуллар тавыгына түгел. Монда беренче чиратта баш эшләргә тиеш. Аннан соң гына чыдамлык. Мне кажется, все должно получиться.
Сынау тотушы 23 егетнең 6-сы имтиханны тапшырды дип билгеләнде. Аларга кыйммәтле бүләкләр һәм сертификатлар тапшырдылар. Хәрбиләр уку йортына керүчеләр өчен бу баш юллама булып тора. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе яңалыклары. 6-нчы Берләшкән Милләтләр Оешмасы юл хәрәкәте куркынычсызлыгы глобаль атнасы бөтен дөнья буенча 17 майдан 23 майга кадәр үтә. Бу атна транспорт һәм җәяүлеләр юллары кисешкән урыннарда тизлек режимын саклау зарарлыгына киң җәмәгатьчелек игътибарын юнәлтергә тиеш. Юл хәрәкәтендә катнашучылар, җәяүлеләр, велосипедчылар һәм мотоциклчылар, шулай ук балалар һәм өлкән яшьтәге кешеләр өчен аеруча куркыныч. Тизлек барлык юл транспорт хәрәкәтләренең җитдилеген арттыручы фактор булып тора. Уртача тизлек арткан очракта юл транспорт хәрәкәтләре ихтималы, югары тизлек белән үлү яки авыр имгәнүләр куркынычы да арта. Автомобильнең уртача тизлеген 1 км/сәгатькә арттыру үлем белән тәмамланган автомобиль хәрәкәтләре санының 4-5%-ка артуына китерә. Автомобиль йөртүче һәм пассажирлар югары тизлек белән хәрәкәт иткәндә моңгай һәм ян бәрелеше нәтиҗәсендә имгәнү очраклары шактый зур куркыныч тудыра. 4 ай эчендә Әлмәт районында тизлек режимын бозу аркасында 2 юл транспорт хәрәкәте булган. Аларда 2 кеше тән җәрәхәтләре алган. 6-нчы глобаль юл хәрәкәте куркынычсызлыгы атнасы кысаларында Әлмәт районы территориясендә дороги для жизни, тормыш өчен юллар, төрле акцияләре һәм социаль кампанияләр узачак. Шулай ук кисәтү, ачыклау һәм тизлек режимын бозуларга чик куюга юнәлдерелгән оператив профилактик чаралар уздырылачак. Автоинспекторларга, иҗтимагый оешмалар һәм берләшмәләр, журналистлар корпусы, хәрәкәтнең яшь инспекторлары һәм битараф булмаган гражданнар ярдәм күрсәтәчәк. Татарстанда аномаль кызу һава торышы дәвам итә. Чагыштыру өчен Әлмәттә +32 градус, ә Сочи шәһәрендә Россиянең иң җылы шәһәренең берсендә һава торышы 20 градустан артмый. Май аена хас булмаган һава шартлары табигатькә шактый үзгәрешләр кертте. Мисал өчен, җиләк-җимеш агачларын корт басты. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре бүген шәһәребез урамнарындагы агачларны корткычларга каршы эшкәртте. Белгечләр җиләк-җимеш агачларын яшелләндерү проблемаларына игътибар итте. Хәвефле сигнал расланды, үсемлекләргә чыннан да корт төшкән. Ул җиләк-җимеш агачларына зур зыян сала. Формулашу чорында алар өчен мондый һава шартлары иң уңай. Быел без шундый проблема белән очраштык. Декоратив агачлар утыртканнан соң 4 ел эчендә беренче тапкыр аларга корт төште. Ул алма һәм шомыртка зыян китерә. Үсемлекләрне корткычлардан саклау өчен универсаль препарат кулланыла. Ул экологиягә зыян китерми. Шәһәр халкы тыныч була ала. Сибелгән мәддә куркыныч түгел. Аның нәтиҗәлелеген беренче кулланудан соң күреп алганнар. Әлегә шәһәрдә кискен хәлне бетерү өчен без беренче эшкәртү алып барабыз. Нәтиҗәләр күрәбез. Кичә Гагарин урамын эшкәрттеләр. Бүген экология департаменты белән берлектә карап уздык. Беренче нәтиҗәләр бар инде. Корткычлар бәбкәсе актив түгел. Белгечләр корткычларга бәйле хәлне контрольдә тотачаклар һәм кирәк булган очракта кабат эшкәртәчәкләр. Һава температурасы гадәттәгедән 9 градуска артыграк. Республикада май аена хас булмаган шиллә. Утырткан үсентеләр үсеп яңарып китсен өчен ничек булышырга икән, Алсу Әмирова хәвескәр бакчачыдан сорады. Тулырак алдагы сюжетта. Аномаль иссе һава торышынан кешеләр генә түгел, үсемлекләргә, агачларга да бик читен. Ничек итеп, шушындый иссе көндә үсентеләргә су сибәргә без шуны бүген бакчачы Луиза ападан белдек. Көннәр бик кызу, әлбәттә, барлык үсемлекләр дә суга бик мохтаҗ кызу көннәрдә. Суны я бик иртән сибәргә кирәк. Кызу көндә, шилләдә су сибәргә бик ярамый. Бигрәк тә әйбәт булыр иде суны кич белән сипсәң. Ачык һавада үсүче үсемлекләргә суны иң яхшысы кич белән сибү. Сипкәндә суны әкрен генә тамырларга су үтеп керлек итеп, туфрак катламы 5-7 см юшәнерлек итеп сибәргә кирәк. Теплицада суны иртән сипсәң әйбәт. Иң мөһиме суны көн кыздырган вакытта көн уртасында сипмәү. Кызу көндә салкын су тамчылар яфракка эләгә икән, ул линза кебек яфракны пешерә, шулай ук үсентеләрне кояш нурларын саклауның башка усуллары да бар. Күләгәли торган сеткалар була. Ак төстәге Агроспан, Агротекс белән дә, ләкин үсемлекләргә тияргә тиеш түгел. Агроспан, Агротекс. Теплица эчендә шуны тартып куйсаң, бик әйбәт була. Туфракта дым яхшырак саклансын өчен су сипкәннән соң туфракны йомшартып куйсаң да әйбәт. Алсу Әмирова, Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.